Хәзер гомер бәйрәмнәрен билгеләп үтүчеләрне без җырлы бүләк тапшыруын карарга чакырабыз. Иштуган авылында яшәүче Әхмәтшина Валентина Василий кызын юбилее белән котлыйбыз дип башлана безнең тәүге хатыбыз. Кадерле әниебез, килеп җитте зур юбилей көне. Күктә кояш шуңа балкыйдар. Гомереңнең быел иң ягымлы, гөрләп торган матур вакытыдыр. Бу юбилей елы чәчәк ату, яңадан бер туу, яшәрү. Килер еллар матур булсын, китерсеннәр бары куану. Кадерле әниебез, сине шушы бәйрәмең белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Сиңа бездән бер генә теләк, саулык, тән сихәтлеге ул, озын гомер. Шушы дөньяның саф һавасын сулап, ризыкларын татып, гүзәллеген күреп, бәхетле булып, тынычлыкта яшә. Пар канатың кайрылмый дөньяның бар рәхәтен күреп, безнең игелекләрне тоеп, кадерле һәм хөрмәтле кешеләр булып, әтиебез Илсур белән 38 ел янган гаилә учагын сүндермичә, гомер күзләрегезне янәшә атлап үтегез. Яшәгез әле шулай бергә-бергә, гомер күзләренә ашытмый. Көзе булгач аның кышы җитәр, салкын бураннарга бирешми. Кайгырма син үткән гомергә, һәркемнеке шулай үтәсе. Үтсен әйдә, хәерлесе булсын, саулык тигезлеге бетмәсен. Котлы булсын әни юбилеең, гомерләрең үтсен шатлыкта. Кайгы күрми, ширне белми, яшә әле әни, яшә тынычта. Сиңа атап сәламәтлек сорыйк, яшик әле шулай бергәләп, мәшәкатьләрне дә шатлык итеп, еллар чакларда да көлгәләп. Гомер уза диеп уфтанма, еллар үтү берни түгел ул, сау сәламәт булып, имин яшәү, уртак шатлык, олы бәхет ул. Яшә әни шулай шатлык белән, Ходай сиңа хәсрәт язмасын, озын-узак бергә яшигәле, үкенерлек булып калмасын. Кадерлебез, гомерең озын, бәхетле, бәхетең гомерле булсын. Туып үскән йортыбызның ишеген гел шатлык белән ачып керергә язсын иде безгә. Иң изге теләкләр белән әтиебез Илсур, улың Ленар, Динар, кызың Лариса, киленнәрең Гөлсу, Ләйсән, кияүең Айрат, оныкларың Лияна, Альмир, Азалия, Раяна диелә котлау сыңында. Хөрмәтле Әхмәтшина Валентина Василий кызым, чын күңелдән сезнең зур бәйрәмегез, юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Исәнлек, саулык белән якыннарыгыз өчен кадерле кеше булып алга таба да матур, рәхәт тормышта яшәгез.
җырлы бүләк тапшыруын дәвам итәбез. Мишәбаш авылында гомер кичерүче газизләрдән газиз әниебез Фазылова Фәйрүзә Басир кызының 1 февраль көнне 50 яшьлек юбилейы. Дөньяда иң изге йөрәкле, иң кадерле кешебез әниебез. Безнең барыбыз өчен дә якты, илаһи, зур бәйрәм. Син гомерең буе сабыр холыклы, изге җанлы, безнең ышанычыбыз, таянычыбыз булдың. Барыбыз өчен дә үрнәк, бик тә кадерле кеше син. Һәр вакыт безнең киңәшчебез, ярдәмчебез, тормышта борчу шатлыкларны уртаклашып яшәрлек көчле рухлы, өмет кояшын сүндермичә яши белүче, һәр чак таяныч булырдай кайгыртучан, безнең өчен җан атып яшәүче, гаиләбез өчен олы терәк булган әниебез. Сиңа озын гомер, бәхет шатлыклар, җан тынычлыгы, тән сихәте, саулык, сәламәтлек телибез. Кайгы хәсрәткә бирешми, һаман шулай көчле рухлы һәм ярдәмчел, изге күңелле булып яшәргә язсын сиңа. Балаларың һәм оныкларыңның игелеген күреп, әтиебез белән һәр туар таңга сөенеп, бәхетле, тигез гомер кичерергә насыйп булсын. Рәхмәтләргә һәм рәхәтләргә төренеп яшә. Әни диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Әниебез безнең кадерлебез. Без бәхетле җирдә син барга, фәрештәләр кунсын иңнәреңә, туган көнең белән котларга. Яшә әле бердә бирешмичә, баш имичә кырыс җилләргә, яшә җирдә язгы гөлләр булып, терәк булып безнең иңнәргә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Илфат, кызларың Фәния, Фәнүсә, киявең Ленар, оныкларың Зәринә һәм Гөлинә. Хөрмәтле, шулай ук юбиляр, 50 яшьлек зур юбилейын туган көнен билгеләп үтүче Фазылова Фәйрүзә Басир кызым, туган көнегез белән сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Гомерегез бәхетле, инде бәхетегез озын гомерле булсын. Bizge her balana rəncimə Kütkəndə qaytmasak, kirməsək sinin qullarına Jili davalı dinmədi tırmaşda Bulğanığa sin haman yenəşə Min rəhmət barısı işində Min yaşən kəyim, min yaşən Jili davalı dinmədi tırmaşda Bulğanığa sin haman yenəşə Min rəhmət barısı işində Min yaşən kəyim, min yaşən Üstürdün naz bilen, ürettin gel uңай sıfatqa Ынтылмай, бирген her киңәшең Кем булып айларда тырсак та Jili davalı dinmədi tırmaşda Bulğanığa sin haman yenəşə Min rəhmət barısı işində Min yaşən kəyim, min yaşən Bulğanığa
Исәнмесез, Саба телевидениесендә эшләүче хезмәткәрләр, сезгә Курсабаш авылыннан Мөбарәк Шәннәр гаиләсе хат яза дип башлана безнең алдагы хатыбыз. Безнең хат язуыбызның төп сәбәбе 29 гыйнвар көнне безнең өчен бик тә кадерле булган әтиебез Илшатның гомер бәйрәме туган көне иде. Кадерле әтиебез, ихлас күңелдән сине туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез, чиксез. Синең кебек сабыр, мехрибанлы, саф күңелле әтиләр бик сирәктер. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Үстердең, кеше иттең, барыбыз да мең рәхмәтләр укып, озын гомер телибез сиңа. Киләчәктә әни белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта картаерга насыйп булсын үзегезгә. Гыйнварның җилләре саф, Саба җилләре сыман. Курсабаш авылында 59 ел элек безнең өчен бик кадерле нарасый бала туган. Илне шатландырсын диеп, Илшат диеп исем кушкан әби бабай, эш яратып, ишле гаилә кочагында ай үсәсен көн үскәндәй матур малай. Барган сабый алпан-тилпән үрмәләп бәхетенә, үсә төшкәч чабып киткән дөньяның киңлегенә. Кадер-хөрмәт, иман белән назлап сөеп үстергәннәр, хезмәт аша үсендереп, киләчәккә көч биргәннәр. Еллар узган, егет булган, солдат шинелен кигән, шул чагында яшьлегендә күршедәге кызга күзе төшкән. Яшьлекнең матур көнендә күрше кызын яр иткән. Әле ярый безнең өчен, әниебезне пар иткән. Бала чагың, яшьлек эзең авылыбыз сукмагында калган. Курсабашның җире суы күңелеңә яхшылыклар салган. Кылкыңда ярылып ята, тәвәккәллек һәм кыюлык, яныңдагы сөйгән парың бик күп егет кызыгырлык. Күңелеңә мулдан күчкән гыйнварның саф аклыгы, синең тормыш әтиебез, туганнарыңның йөз аклыгы. Ишле гаилә үзе тәрбия биргән, балачактан тырыш булгансың. Ачуланыр чагында да безне кырыс булып авыр сүзләр әйтмисең. Еллар уза диеп борчылма син, әти, гомер юлың матур һәм мәгънәле, саулык булсын, парың торсын янәшәңдә, мәңге аяз, якты булсын күңел күгәң. Синең көчле иңнәреңне тоеп, кадерләнеп үсте ул кызларың. Күңел җылың тоеп, тәгәрәшеп, үсеп килә инде оныкларың. Сине бәхетле итеп яшәтүче әниебезгә дә зур рәхмәт. Әгәр дә ул сине сакламаса, булмас иде безгә бу бәхет. Бер-берегезгә ихтирамлы булып, үрнәк күрсәтәсез сез безгә. Биргән киңәшегез, тәрбиягез өчен рәхмәтлебез сезгә гомергә. Әти күңеле йомшак, ныклы да ул, кирәк чакта таләпчән дә була белә. Туган көнең белән котлап, әтиебез изге теләк сиңа җиткерәсе килә. Кайда гына эшләсәң дә, намуслы син, тырыш син, ихтирам, хөрмәткә лаек, менә дигән кеше син. Сәламәтлек ташламасын, гомер буе озата барсын, сезнең тормыш юлларыннан якты матур эзләр калсын. Кадерле әтиебез, кабат бәйрәмең белән сине, без сине бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Киләчәктә дә әниебез белән шатланып, балалар, оныклар бәхетенә сөенеп, яшәргә язсын сезгә. Иң изге теләкләр белән әниебез Наилә, балаларың Ришат, Динә, Зилә, киленең Динара, оныкларың Дилә һәм Ясминә. Хөрмәтле туган көн иясем Илшат әфәнде, чын күңелдән сезне туган көнегез белән тәбрик итәбез. Һәм алдагы тормышыгыз бар тик шатлыклардан гына торсын дигән теләктә калабыз. Аллаһы Тәгалә сезне саулыктан аермасын. Şaqqa qaytqan bulaman Dayanır dayetirak Qaltı jilikə barın Durmuşumda hər şaq sizəmən Ötəkən yıllar əti Qalğan yoxşılığın Qaytarasın sinə biləmən
белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Хөрмәтле туган көн ияләре, барыгызны да тагын бер мәртәбә гомер бәйрәмнәрегез белән тәбрик итәбез. Инде үзегезнең якыннарыгызны бәйрәм көннәрендә тәбриклисегез килә икән, рәхим итеп Сабалукнар телевидениесына җылы эчтәлекле котлау хатларын языгыз һәм юллагыз. Без аларны туганнарыгызга, якыннарыгызга түкми-чәчми җиткерербез. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз һәм ялларыгызны күңелле итеп үткәрегез.